Әғуҙу билләһи минәш-шәйтанир-раджим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Һәрбер кешенең дә тормышында уйлана торган мизгелләре була. Кайбер кешеләр аны әйтәләр инде, урысча әйтеп әйткәндә, кризис среднего возраста диләр. Кемдер инде олыгайган көнендә андый уйларга бирелә. Мин бу тормышта нәрсәгә ирештем? Дөрес юл белән бараммы мин? Бәлки минем тормышымда берәр нәрсәне үзгәртергә кирәктер. Кай вакытта менә шулай торып бер уйланып аласың да, онытыла ул. Ә кай вакытта уйланасың да, туктале. Чыннан да мин дөрес яшәмим бит дип, тормышыңны үзгәртеп тә куярга мөмкинсең. Әмма кай вакытта дөрес яшәгән тормышыңны да бозып куярга мөмкинсең. Анысы да бар. Шуңа күрә үзеңгә, үзеңнең тормышыңа дөрес бәя бирү бик мөһим. Ни өчен? Менә әгәр дә карап карасак, бер абый, бер таныш абый бар иде. Ул әйтә, 50 яшьтә хатын ди чыгып китте, аерылды ди. Нәрсәгә? Мин сине гомерем буе яратмадым, мин үз мәхәббәтемне эзлим, син дә эзлә үз мәхәббәтеңне, тормышны үзгәртергә кирәк, без бәхетле булырга тиеш дип аерылышканнар. 50 яшькә кадәр бит алар яшәгән, уртак балалары бар. Бәлки бу кешеләрнең дә башына шундый уй кергәндер, мин дөрес яшимме, мин бәхетле яшимме, ягъни мин канәгатьме үз тормышымнан һәм үземнән дип, шундый уйлар кергәндер. Нәтиҗәсе нәрсә? Нәтиҗәсе аерылу. Күп хатын-кызлар килеп зарланалар. Менә ирем әллә нишләде, 40 тулгач, 45 тулгач, 50 тулгач әллә нишләде. Өйдә булмый, әллә кая йөри, киеме үзгәрде, кылык-фигыле үзгәрде. Бәлки аларның да шундый уйлары бардыр. Һәм кайберәүләр үзләренең тормышыннан риза, канәгать булмыйча, мөрәҗәгать итәләр махсус кешеләргә. Тренингларга йөри башлыйлар. Һәм бу кешеләр, тренингтагы кешеләр аларга инде тормыш рәвешен күрсәтәләр, акча эшләү усулын күрсәтәләр, я булмаса бәхетле булу усулын күрсәтәләр. Мондый тренинглар хәзер күбәеп китте. Бар мәсәлән дөнья күләм танылган кешеләр, алар заллар җыеп, бер илдән бер илгә йөриләр. Әмма ничә кешене бәхетле иттеләр икән? Монсы әле сорау булып кала. Инде мөхтәрәм кардәшләр, карыйк хәзер үзебезнең тормышыбызга. Безнең тормышыбыз нинди булырга тиеш? Карыйк пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тормышын алыйк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм 40 яшькә кадәр чагыштырмача тыныч яши. 40 яшьтә аңа пәйгамбәрлек ингәч, ул эшкә керешә. Инде кешене дингә чакыра, ислам динен тарата, Коръән килә башлый. Аның халкы, туганнары, шул исәптән хәтта якын туганнары аңа каршы чыгалар. Аның кан дошманына әйләнәләр. Мәсәлән, Әбу Ләхәб, Әбу Җәһл кебек шәхесләр. Ул гына түгел, 50 яшендә ул хатынын, аны тәрбияләгән абысын югалта. 53 яшендә аны куып чыгаралар шушы үзенең туган шәһәреннән. 7 баласының 6-сын пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзе исән чагында күмә. Яшәгән ие аның инде 2 метрдан да биек булмый, диварлары, стеналары. Аның өстеннән эчендәге иен күрергә була. Бүлмәләре кечкенә, ашаган ризыгы фәкыйрь генә. Ичәр ай иендә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең ризык пешми. Ә ул вафат булганнан соң аның иендә кило ярым ниндидер бодай, арпа кебек ризык кына кала. Хәтта сугыш киемнәрен дә ул инде бурычка акча алып торган өчен залогка биргән була. Аның тормышы бәхетлеме? Бу шәхес нәрсәгә иреште бер караганда? Зур-зур йортлары бармы аның? Я булмаса үзеннән соң көтү балалар калдырдымы? Китаплар язып калдырдымы берәр нинди? Я булмаса анда зур-зур биналар төзедеме ул? Нәрсә эшләде? Әгәр дә хәзерге шушы коуч тренерларның, тренинг алып баручы кешеләрнең күзлегеннән чыгып карасаң, ул бәлки уңышка да ирешмәгәндер. Ул бәлки бәхетле дә булмагандыр дип уйларбыз. Әлбәттә бу хата. Чөнки тормышның сыйфаты мөһим түгел. Мөселман кешесе өчен тормышның дөрестлеге мөһим. Менә әгәр дә син үзеңнең тормышыңга, минем тормышым дөрес булдымы, дөрес түгелме дип карасаң, үзеңгә син дөрес бәя бирә аласың. Менә шушы өлкәдә уйласаң,
Зәтер әйбереңне төзәтә аласың, ә инде дөрес яшәгән тормыш өчен риза булып, канәгать була аласың. Чөнки тормышның сыйфаты турында уйласаң, аның сыйфатын бер туктаусыз яхшыртып булмый. Камиллеккә чик юк. Мәсәлән, миллионерлар да шушы тренингларга йөрергә мөмкиннәр. Ничек миллиардер булыр өчен өйрәнәләр. Миллиардер кешесе дә йөрергә мөмкин, триллионер булырга өйрәнергә мөмкин. Я булмаса, йөрергә мөмкиннәр, мәсәлән, ничек гомерне озайтып булыр икән дип, ничек итеп 10нчы йөрәк куеп булыр икән дип. Мондыйларга йөрергә мөмкин, бер туктамый. Бер туктамый ниндидер үсешкә омтылырга мөмкин. Әмма гомерең синең кыска, үтә дә китә, һәм син ниндидер уңышка ирешә алмаска мөмкинсең. Менә шуның эчендә бик матур сүзләр бар. Канәгатьлек һәм ризалык. Синең йөрәгеңдә канәгатьлек һәм ризалык булырга тиеш. Үзеңгә карата. Әгәр дә синең тормышың дөрес булса. Ә менә инде тормышың дөрес булмаса, әлбәттә син аны яхшы якка үзгәрт. Чөнки бит кыямәт көнендә олигархлар, миллиардерлар бу тормышта уңышка ирешкән кешеләр җәннәткә кереп, хәерче, фәкыйрь, крестьян, заводта эшләгән кеше тәмугка керә дигән сүз юк. Кемнеңдер акчасы мәсәлән анда фәлән миллионга җитмәгән икән, кыямәт көнендә аңа борылып та карамаслар дигән сүз юк. Сүз бара монда дөрес яшәү рәвеше турында. Безнең сахабәләребез, хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям ул яктан караганда иң хәерче кеше булган. Димәк, аларга уңышка ирешмәгән микәнни? Аларның эшләгән эшләренең нәтиҗәсе юк микәнни? Алай түгел. Бу дөньяда хәзер безнең эшебезнең уңышын бәйләп карарга тырышабыз акчага. Ягъни синең эшләгән эшең акча китермәсә, димәк син аны мәгънәсез дип уйлыйсың. Әле бер көнне бер хатын-кыз белән сөйләшергә туры килде. Ул хатын-кыз намаз укымый. Ураза тотмый. Диндә түгел. Татар хатыны, гади татар хатыны ул. Ул әйтә, минде хәзер ничә ел инде ди. Көн сайын бер урынга барып, анда бер ташландык урын бар инде, шунда этләрне ашатам ди. Минем башыма чүгеш белән суккан кебек булды. Мин әйтәм, ничек? Ничә ел рәттән һәр көнне онытмыйча, иренмичә, акча жәлләмичә ризык алып, бу хатын-кыз этләр ашатып йөри. Мин әйтәм, менә бу хәлгә, шушындый эшкә мөселман кешесе бара алыр иде микән? Иманлы кеше хәтта менә моны эшли алыр иде микән? Мин мөселманнар арасында андый мисалны ишеткәнем юк. Хәтта кеше караучыларның турында да ишеткәнем юк. Көн сайын барып, мәсәлән, ниндидер бер карт әбине яки бабайны карап йөргән кешеләрне ишеткәнем юк. Атнага бер килеп китәләр. Менә шушындый мисалларны ишеткәннән соң, туктале. Без бит бәлки дөрес яшәмибездер дигән уй килә миңа. Бәлки менә будыр дөрес яшәү. Михрибан шәфкать белән һәрбер җан иясенә инде яхшы мөнәсәбәт күрсәтеп, һәрбер кешегә зыян китермичә, дөрес итеп алар белән мөгамәләдә булу. Бәлки шушыдыр безнең дөрес яшәү максаты, бай булу, я булмаса нәрсәдер зур-зур йортлар, зур машиналар турында омтылу бәлки безнең хаталы юлдыр. Һәм әлбәттә инде син намазларың белән, диннәрең белән булар бөтенесе беркетелгән булса, һичшиксез ике дөньяда да син бәхетле булып, күңелеңгә дә менә шушы ризалык килер иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.